Гарифулла хазрат турында да бір-екі сөз айтып кетсеңіз. Менә бу Гарифулла хазрат инде ул шундый авыр вакытта менә шушында мәчетнең дәвам иттереп, картларны вәгазьләп, нәсихәтләп, кайтып менә Казанга күчеп китсә дә безнең авылны ташламады ул. Картлар бик ихласлы жараталар я. Ул безнең авылны гына түгел, бу лаиш яклар, бөтен яклар аны беләләр, бөтен җирдә дингә бастырды ул һәммәсендә. Аны җан тәнле җирдә инде ул. Ул бабам. Мин шуларны да беләм кичкенә чагыннан менә шул. Аны куркытып та карадылар, юк, курка торган түгел инде ул. Безнең менә шушы икенче урамда тора инде ул. Аның нигезе. Бер болгар кешесе кебек ул, җөрәкле кеше, тургына тезенә җире торган кеше. Аның үчеп җирәдер инде ул, җиргә мактада. Намазын калдырмады инде ул. Ул кайтса аны имам иттереп куялар, намаз укыганда. Вә хәссилидер ул,